Зур Ширкли авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Пенза өлкәсе Кече Труев авылында гомер кичерүче хөрмәтле сеңелем, кадерле апабыз Абдрахимова Дания Ирфан кызы бүген 15 декабрь көнне үзенең олы 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан без якыннары Фәхрия апасы, Рәшидә апасы, абысы Расих, Равилә һәм Наилә сеңелләре барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Гади авыл гаиләсендә икенче бала булып, 65 ел элек безнең сөекле кешебез якты дөньяга аваз салды. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, югары уку йортында бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Тырыш, эш сөйшән хатын-кыз буларак хезмәт юлын сәүдә тармагыннан башлап, бухгалтер буларак, аннары Сбербанк оешмасында эшләп, лайыклы ялга чыкты. Кайда гына хезмәт куймасын, һәр вакыт хезмәттәшләре арасында абруй-хөрмәткә казанды. 1985 елда киявебез яраткан тормыш иптәше Фәритне очратып, матур гаиләсен кора. Еллама буенча Фәритне Пенза өлкәсе Никольская авылына эшкә җибәрәләр. Яшь гаилә анда күчеп китеп үз тормышларын булдырды. Татулыкта һәм мәхәббәттә бер-бер артлы аларның гаилә шәшкәләре, кызлары Галия һәм нәсел дәвамчылары булган уллары Усман туды. Озак еллар алар колхозлар таркалганчы шул авылда яшәп, соңыннан үз авылларына күчеп кайттылар. Яңадан өйләр булдырып, балаларын үстереп, тәрбияләп, икесен дә югары уку йортларында укытып, олы тормыш юлына озаттылар. Балалары да алмагаштан ерак төшми дигәндәй бик тырыш булып чыктылар. Бүгенге көндә илебез башкаласы Мәскәү шәһәрендә үз гаиләләре белән яшәп, үз фатирларын алдылар. Даниябыз чит төбәктә, рус авылында яшәсә дә, бер генә дә үз милләтебезнең гореф-гадәтләреннән дә, динебездән дә читләшмәде. Һәр вакыт Коръән мәҗлесләрен үткәреп, барча туганнарны да ачык-шат йөзе белән каршы алып, һәр кемгә дә хәленнән килгәнчә ярдәм итте. Кадерле кешебез безнең, Даниябыз, рәхмәт сиңа. Килгән чакта һәрберебезне якты йөз белән колаш җәеп, өстәл тулы сый-нигъмәтләрең белән каршы аласың. Киләчәктә дә бер-беребезне шулай хөрмәтләп, вак-төякләрне дә уртак итә белеп, исәнлектә, саулыкта, җан тынычлыгы белән гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Балаларыңның бәхетләренә куанып, авыр чакта да, шатлыклы мизгелләрдә дә безнең барын онытмыйча, алда да гомер ит. Без сине барыбызда бик яратабыз. Туган көнең бу җиһанга авазын салган көнең. Әткәй-әнкәй, өебезне шатлыкка күмгән көнең. Ул көннән алып күп сулар, күп җилләр искәнеңдә, ул елларда синең язмыш төрлесе булган инде. Үз бәхетеңә юлны үзең ярган кеше син сеңелем. Ярдәмчел дуска, туганга һәр чак ачык күңелең. Туган көнеңдә теләкнең телибез изгеләрен, тынычлыкта үтсә иде синең алгы көннәрең. Бергә уйнап үскәнгәдер, бигрәк якын син безгә. Синең шатлык безнеке дә, кайгыңны да аңлыйбыз без дә. Телебез белән хисләребезне белгертә алмасак та, көткән чакларыбызда сине бик килә алмасак та, күңелем минем синең янда, кабул булсын теләгем. Мин сиңа гомере буе гел яхшылык теләдем. Яшәгез бер бөтен булып, пар канат кайрылмасын. Сәламәтлек булсын тәндә, җанга сагыш капмасын. Туган көннәр елда килсен, тик соңгысы булмасын. Кадерле Дания Ирфановна, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, якыннарыгыз сайлаган матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын.
Yaşıl birle bit birgenne Seni hürmet edip bugün bize de Tebrikli biz doğan gününde Tebrikli biz doğan gününde Yıllarımız sada Gönüllerin tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünge doğan günün Yıllarımız sada Gönüllerin tulsa da Şadlıkta ötsün senin Bugünge doğan günün Күрергә Шатлыкларга күмелеп яшәсин Алдагы якты гомереңдә Алдагы якты гомереңдә Елларымыз сада Күңелләрең тулса да Шатлыкта үтсен синең